исәнмесез. Халыкта әйтәләр, ашның тәмен белү өчен бер кастрюль аш ашап торасы юк, калак белән авыз итүдә җитә. Яки алма тәмен белү өчен бер яшек, бер капчык түгел, бер алманы бер кабыкта белеп була. Аша алмамы, төшә алмамы икәнен. Матбугатта да шулай. Әйдәгез әле 2020 елда чыккан басмалардагы һәр газета журналының берәр генә мәкаләсенә күз салыйк. Ни тәм бар икән? Әлбәттә, монда Илдар Ягъфаровның икенче тапкыр кинематографистлар рәис итеп сайлануы турында да язма бар, ләкин төп игътибарыбыз 2010-19 елларның иң төп вакыйгалары, 10 ел эчендә булган Татарстандагы вакыйгаларны искә алган ватаным Татарстан. Иктисади сәяси тормыш бар, авыл хуҗалыгы бар, социаль өлкә бар, сәламәтлек саклау, дини милли тормыш, мәдәният. Бу вакыйгаларны санап чыгу, сөйләп алуда җиңел булмагандыр. Мәгариф, спорт, югалтулар һәм фаҗигалар. Шулай итеп, ватаным Татарстан 10 ел эчендә Татарстан язмышына тәэсир иткән вакыйгаларның исемлеген төзегән. Шәһри Казан, анда да заманча язмалар, кызыклы сәхифәләр күп. Берсенә генә игътибар итәбез. Эмиль Талипов белән әңгәмә. Ул Татарстан президентларын пародия аша күрсәтә торган артист, Камал театрында эшли һәм бик кызыклы шәхес булып чыкты. Мәдәни җомганың 1 гыйнвар санында Кызыл Паша Карим Хакимов дигән зур язма бар. Куш биттән төзелгән бу язманы Гөлия Хәсбуллина иҗат иткән. Монда Башкортстанның Бишбүләк районы Дүсән авылында туып үскән дипломат, революционер, дәүләт эшлеклесе һәм репрессия елларында атылган зур шәхес Карим Хакимов турында сөйләнә һәм бу язмада дипломатның тормыш юлы турындагы иң соңгы мәгълүм булган тәфсилле мәгълүматлар бар. Аллага шөкер, быел Ерек мәйданы газеты килә башлады язылгач. Ул иң зур тиражлы татар газеты, яки аларның берсе. 30-40 мең кеше алдыра бу газетны. Ерек мәйданында гадәттә кичкенә мәкаләләр чыга һәм алар төрле юнәлештә. Шуңа күрә бәлки халык моны яратадыр. Әйдәгез Ерек мәйданыннан бер генә мәкаләгә күз салыйк. Ерек мәйданы газетасының 11 битендә Казан татарча кайныймы дигән язма басылып чыккан. Яңа ел кичәсендә татарча җыр сораган егет хаклымы? Яңа ел чыршысы янында колонкалардан чит ил музыкасы яңгырый. Беренче егет татармыша музыка кирәклеге турында койманың икенче ягында саклап торучыларга җиткерә. Ләкин тәртип сакчысы аларга җавап бирми. Менә шундый җанҗал. Ничек инде ул Татарстан башкаласында чыршы бәйрәмендә татарча җырлар яңгырамаска тиеш? Шул мәсьәлә монда куелган. Автор Айгөл Шәйхелисламова һәм бу язма Интертат татар электрон газетына чыккан. Кагаз газет аны курыкмыйча үзендә яңадан бастырып чыгарган. Чөнки хәзерге заманда интернеттагы хәбәр дә кирәк. Кагаз журнал газетта да булса тагы да шәбрәк. Төрле катлам аудитория таныша ала. Безнең газет басмасында хикмәтле язмалар күп. Берсенә генә игътибар итәбез. Ватан романында Муса Җәлил турында халык белмәгән мәгълүматлар бар дип атала. Язучы Рафис Кырван узган елда Ватан дигән роман язды. Җәлил турында. Романның презентациясе 28 гыйнварда филармония залында булачак. Рафис Кырван шул турыда әйткәннән соң үзенең Фатих Карим турында да язасы килгәнен, үзенең якташы, авылдашы Сәйдәш турында да язасы килгәнен. Күрәселәр бар икән шундый әдипләр турында романнарны. Ахырда Татарстан журналының татарчасын ачык әле. Сирәк кулга керә андый басма. Татарстан журналының тышлыгында фольклор музыка ансамбльның җитәкчесе, лауреат, атаклы артист Айдар Файзрахманов рәсеме бар. Аның фикере булай: сәнгатьнең милли орлыгын сакларга һәм үстерергә кирәк. Журналның үзен ачканнан соң Петр I-ның Казанга килү турында кызыклы язма күрәбез. Татарстанның 100 еллыгы турында сөйләгәндә без әлбәттә Болгар тарихында, Алтын Орда чорында белергә тиеш. Һәм Петр I Казанга килгәч нәрсәләр эшләгән, ниләр күргән, шуны тасвирлый һәм кызыклы рәсемнәр дә куя Татарстан журналы. Персия походы, патшаны каршылау, Казан губернасы оешу тарихыннан монда губернаторларның исемлеге дә бирелә. Императорның Казан буйлап сәяхәте, йөреп чыгарга кирәк әле Петр I кайларда булган икән. Сәүдәгәр Михлеев, аның эшләре,
Казан адмиралтействосы императорны озату һәм Булгарда тукталыш. Булгарга кергәннән соң Петр I губернатор Салтыковка шушы хәрабәләрне тергезергә кушкан, сакларга кушкан. Игътибар итегез. Петр I күргән Булгарда 50ләп хәрабә бина, шул исәптән 10 палата, 4 манара, 2 мөселман зираты, 49 кабер ташлары булган. Ә хәзер ничә йорт калган? Һәм кая булганнар шушы 3 гасыр дәвамында Булгардан калган 50ләп, хәтта 70ләп бина. Монысы гыйбрәтле һәм журнал шул турыда искә төшерергә мөмкинлек бирә. Менә шулай итеп, һәр гәҗәт журналдан без бер генә мәкаләгә күз салып, хәзерге заман һәм бу басмаларның хәзерге хәле турында белә алдык. Сау булыгыз.